Ризаддин Фәхретдин кем ул? Бу кичкенә һәм кыска сорауга җавап бирү шактый кыен. Минем өчен беренче чиратта ул гаҗәеп дәрәҗәдә олы шәхес. 19-нчы йөз ахыры, 20-нчы йөз башы татар тарихында бик үзенчәлекле һәм бик тә мөһим, әһәмиятле чор, һәм шушы катлаулы, каршылыклы чорның чагылышы ул. Шуның бер күренекле, бәлки иң күренекле вәкилләренең берседер. Чөнки уйлап карасаң, 20-нчы йөз башында татар җәмгыяте бик тә зур үзгәрешләр кичерә. Татар җәмгыятендә ниндидер уяну күренә башлый. Бу шундый борылыш чоры дип әйтик. Өметләр туа. Халык киләчәк турында уйлана, үзенең тамырлары, үзенең тарихы турында уйлана. Җәмгыятьтә тарих, мәдәният, тел мәсьәләләре, милли мәсьәләләр, дин мәсьәләләре белән кызыксыну арта. Бу безнең татар ренессансы чоры бит. Бу вакытта татар театры барлыкка килә, татар прессасы барлыкка килә, матбугаты, татар милли партияләре барлыкка килә. Ниндидер яңарыш, менә шушы яңарышның символы Ризаддин Фәхретдин. Ризаддин Фәхретдиннең исемен карасак, инде ул гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, диннең ризалыгы дип тәрҗемә ителә. Шуннан да гүзәл исем кушкан аңа атасы аның имам булган. Ул үзе Кишүшат авылында туа. Кишүшат авылы ул инде хәзерге вакыттагы Әлмәт районындагы авыл. Ул шунда туып, 6-7 яшькә хәтлек менә дини сабакларны башта әнисеннән ала, аннары әнисеннән алганнан соң 1 ел Чистай мәдрәсәсендә гыйлем ала, аннары Чистай мәдрәсәсеннән кире әйләнеп кайтып, ул инде үзләренең авылларыннан ерак булмаган Түбән Чыршылы авылы дип тә әйтәләр. Түбән Чыршылы авылында ул шушы гыйлемне үзләштерә һәм инде менә барлыгы алганда ул 21 ел дәврендә шушы мәдрәсәдә укый. Мәдрәсәдә укыган вакытта Ризаддин Фәхретдиннең кулына Шиһабиддин Мәрҗәнинең Назуратул Хак дигән әсәре килеп керә. Ул вакытта китап сатучы килә аларның авылына, шунда ул шул китапны сатып ала. Һәм аны укыганнан соң аның акылы ачыла, ул укыйсы килеп китә, гыйлемгә мәхәббәт уяна. Шушы Мәрҗәни китапларын ул соңыннан укып, шуның үзенә бик зур гыйлем туплый башлаган. Кызганычка каршы инде ул аңа Шиһабиддин Мәрҗәни белән очрашып, озын итеп сөйләшеп утырулар насыйп булмый. Мәрҗәни белән тиз вакытка гына очраша ул. Галим Сурьяннан син кем дип, Ризаддин Фәхретдин бик тыйнак булганга күрә инде үзенең исемен әйтми, фақат мин фәлән авылдан килгән бер шәкертмен дип әйтә. Шул сүзләрдән соң инде Шиһабиддин Мәрҗәни аңа бик игътибар итми, үз эшләре белән китә. Һәм соңыннан инде Ризаддин Фәхретдин үкенә, үзенең исеменә әйтсәм, бәлки очрашып сөйләшер идек күбрәк дип. Мәдрәсәне укып тәмамлаганнан соң ул инде Петербургка, үзенең шәкертенең әтисе чакыруы буенча Петербургка бара. Петербургта баргачтан ул инде анда шундый ислам дөньясында танылган шәхес, реформатор да дип әйтәләр, Җамалетдин әл-Афгани белән күрешә, таныша һәм инде шуннан соң шушы шәхес белән аралашып, фикер алышып, сөйләшкәннән соң ул инде шулай ук әйтә, менә шулай ук миңа бу шәхес бик зур йогынты ясады дип. Һәм инде шушы сөйләшүдән соң ул инде кире өенә әйләнеп кайтып, үзенең менә шушы дини карашларын яңадан карап чыга һәм үзенә бер никадәр нәтиҗәләр ясап, алга таба
гыйлем алу юлында алга таба эшен тырышлыгын куя. Ризатин Фахриддин Уфа шәһәрендә 1891 елда казый вазифасына билгеләнә һәм шул вакыттан башлап Уфа шәһәрендә яши башлый. 1906 елга кадәр ул казый вазифасында бер туктаусыз билгеләнеп бара, сайланып бара һәм әлеге эштә иң беренче чиратта ул Уфадагы архивны барлый. Ул шушы казыйлык эшен башкарган вакытта диния нәзәрәтендә шактый гына архивлар белән таныша, андагы булган материалларны өйрәнә, тәртипләштерә һәм инде шушы чорда ул инде менә үзенең бик мәшһүр булган шушы тарихи яктан ядкар булып торган әлеге көндә әсәр дигән күп томлы китабын яза. Һәм инде шушы әсәрне язу буенча ул инде үзенең остазыннан да рухлана. Мәсәлән, Шиһабиддин Марҗани шулай ук менә шундый библиографик әсәр язып калдыра. Бирегедә китапта күрәсез бар авылларның географик атамаларының күрсәткече һәм әлеге күрсәткеч буенча ачасың, карыйсың, кем турында язылган, әлеге шәхес кайсы якныкы, кайларда йөргән. Һәр барчасы аңлашыла, әлеге кешенең шәхеснең укыткан укучылары, шәкертләре, балалары барчасында күргән мөмкин. Мәгълүмат җыярга тырышкан ул китаплардан җыйганын, кабер ташларынан, кулъязмалардан, менә шулай кешеләргә хатлар язып сораган ул. Менә шул кеше турында сез нәрсә дә булса белмисез дип. Кайбер кешеләр анарга җавап биргән, кайберләре бирмәгән инде менә шулай каршы килеп, ул кеше турында язарга кирәкми дип, менә ул күбрәк инде дини кешеләр булган инде. Аның шушы вакытта шактый языла серия дип аны әйтергә була, әхлак буенча. Риза Фахриддин хатын-кыз мәсьәләсен бик нык тирәннән алган. Асыр башында хатын-кызны югары итеп күтәрергә ярамаган вакытта ул баштан язган нәсихат китапларын кыз балалар өчен дип шулай бит, аннан соң язган ул тәрбияле хатын, тәрбияле ана, аннан соң язган ул бик данлыклы безнең белә торган Сәлимә яки Гыйффәт, Әсмә яки Гамәл вә җәза дигән әдәби хезмәтләрен, аннан соң әдәби хезмәтләрдә генә тукталып калмаган, ул язган энциклопедия хезмәтләр. Нинди хатын-кызларга без тигезләшергә тиешсең, нинди хатын-кызлар булган һәм нәрсәдән біз сокланырга тиеш, анысы да бар. Һәм шунысы кызык, аның тәрбияле ата дигән хезмәте юк. Менә ни өчен юк дип уйлыйбыз, чөнки беренчедән инде бу тәрбияле ата дигән хезмәтне аңа хәтле Ибраһим Идрис дигән шәхесебез язган була. Һәм икенчедән безнең уйлавыбызча тәрбияле ата китабын язган булса һәм төрле сәбәпләр белән аның балалары начар юлдан киткән булса, аңа бит әйтерләр иде, менә син үзең тәрбияле ата китабын яздың, ә үзеңнең балаларың шундый, үзең тәрбияле була алмагансың дип. Бәлки шуннан ул шул сәбәп белән язмагандыр дип тә уйлыйбыз. Ул китаплар әле Уфа, Татарстан җирләрендә генә түгел, хәтта Кытайга да барып җиткән. Кытайда аның мәгърифәт, насихат китаплары буенча кызыксынганнар, аларны мәдрәсәләрдә дәреслек итеп тә кулланганнар. Гаиләдә алган тәрбияне аннары беркем дә боза да алмас дип әйтә ул. Шуңа күрә кешегә иң беренче шул әһәмиятле. Әгәр дә кеше гаиләдә дөрес тәрбияләнсә, аның фикере дөрес юлдан бара торган була. Киләчәктә ул кеше, ата кеше булсанмы, киләчәктә ана булсынмы, үзләренең балаларын да дөрес тәрбияләй алалар, милләтпәрвәр кеше буларак тәрбияләй алалар. Ризатин Фахриддин 1906 елда Оренбург шәһәренә килә. Һәм Оренбург шәһәреннән
Onu çakırıp bitirirler. Bir tuğan Eремиевлер Muhammed Zakir hem Muhammed Şakir Eремиевлер. Siz alarının bilesiz dertment birisi şulay bit. Haligi Eремиевлер Erzaddin Fakhriddin'i Vakıt gazetesinde baş redaktörünün orunbasarı işine çakıralar. 2 yıl davamında Rıza Fakhriddin şul vazifani ötey. Lakin ne derecede intellektual ilimli ekenliğini körüp algandan soň Erzaddin Fakhriddin'in haligi şahslar Erzaddin Fakhriddin'i Şura degan jurnalның baş redaktoru etip bilgiler. Haligi jurnal çıga başlay 1908 yılda, 1917 yılның dekabr ayında onun soňgy numeri çıga. Şolay etip haligi jurnal 10 yıl davamında dünya көрә. Şura jurnalı naq tatar dünyası için türlü fikirlerini toplap, mına şuшы fikirler arasında bir ortalıktan barу yollarını izleu için tatar cemiyetinde big zor rol oynagan jurnallarның birisi. Hem şuna göre de mına biz Rıza Fakhriddinovның inde tatar dünyasında 20-nji asır başında tutkan ornu hakkında söylesek, din ülkesinde mına ol tatar cemiyetin birleşu için ortalıktan alıp barу için bek mühim ekenligin anlatkan özünün jurnalı aşa. Şura jurnalında baş müharrir bulub işlеген vaqtda ol әлбәттә Россия белән генә шикләнми. Аны bütün Türk dünyasında bileler. Çünkü ol çıгарган kitaplar, ol çıгарган әсәрләр, алар иске татар телендә булалар күбесенчә. Берәр кая барса, аны инде шактый гына яхшы иттереп каршы алалар. Аның белән инде махсус берәр нинди югары кешеме һәм берәр нинди шәхес килсә, ул инде әлбәттә Оренбургта Ризаддин Фахриддин янына кирип чыга торган була. Риза Фахриддин шул вакытта Оренбургта эшләгәндә ул тәрбия эшен ташламаган. Әхмәт бай Хусейнов анарга шундый тәкъдим ясаган, Хусейния мәдрәсәсендә укытырга. Һәм Риза Фахриддин бик теләп ризалашкан һәм кичкенә дән үзенә кирәкле булган гыйлемнәрне балаларга җиткерүне үзенең тырышлыгын ул менәмдә яңадан дәвам иткән. Ни өчен ул бик риза булган пирдәшләргә, чөнки башка мәдрәсәләрдә кадими фикердә, кадими дәреслекләр бирсәләр, биредә инде халыкка кирәкле булган география, хәзерге вакытта без менән зоология, биология һәм башка шундый дөньяви фәннәрне анда инде укыта башлаган булалар. Шуңа күрә Риза Фахриддин бик теләп ризалаша һәм биредә ул дин дәресләре бирә. Бер 1921 елда Галимҗан Баруди беренче сайланып куелган мөфти вафат булганнан соң 1923 елга кадәр аны мөфти вазифасын башкаручы итеп куялар. Аллаху акбар, Аллах. Ризаддин Фахриддиновның мөфти буларак сайлануы очраклы түгел. Һәм Ризаддин Фахриддинов мөфти буларак ул менә 14 ел эшли, үлгән 36 елга кадәр. Бу чор менә Россия мөселманнары өчен бик катлаулы чорларның берсе булган. Чөнки бу инде революциядан соңгы большевиклар атеистик идеологияны әкренләп 17 елда алар әле идеологияны бик актив кулланышка кертмәгәннәр. Алар инде атеизм турында сөйләсәләр дә, менә Ризаддин Фахриддинов мөфти булган чорда атеистик идеология инде ул беренче планга чыга, һәм инде большевиклар аны тормышка ашыра башлыйлар. Риза Фахриддингә 1926 елда хат килә чакырып, аны Бүтән дөнья мөселманнар конгрессына һәм Риза Фахриддин 1926 елда Сауд Арабстанына Бүтән дөнья мөселманнар конгрессына бара. Конгресска үзегенә бармый, менә шу 7 кешелек коллектив белән бара. Әлеге конгресста катнашып, Ризаддин Фахриддин Бүтән дөнья мөселманнар конгрессында гарәп телендә башыннан ахырына кадәр әлеге конгрессны үзе алып бара, чөнки Сауд Арабстанның әмире аны билгеле вице-президент итеп әлеге билгеле документларда бар архивларда.
Совет хакимияты да Ризаэддин Фахрутдиновна мөфти буларак аның авторитетын күргән, һәм шуңа күрә дә 20-нче елларда Мәккәдә булган халыкара конференцияда Ризаэддин Фахрутдинов Советлар Союзының зур делегациясын башында торып Мәккәдә катнашкан. Ләкин инде бу мөгаен теге коммунистлар өчен бүгенге көндә Россиядә Советлар Союзында дөресрәге әле динне biz bütünlәй бетермәдек, менә безнең мөселманнар бар, дип шуны күрсәтергә эшләнгән бер чара гына булгандыр. Менә Ризаэддин Фахрутдин соңыннан инде бик җафа мәшәкатьләр күрә, аның инде тентүләр узалар, күп китапларын, кул язмаларын алып китәләр, конфискациялиләр. Ләкин ул барыбер язуын ташламый, тагын яза башлый шул китапларын, ул барыс китапларында исендә калдырган һәм шуларны яңадан яза торган булган. Ризаэддин Фахрутдиновның менә тормышы 36-нчы елны тамамлана, бу инде нәкъ менә репрессияларның көчәйгән чорына туры килә. Әгәр дә инде Риза Фахрутдинов исән булса, мөгаен ул репрессияларга эләккән беренче шәхесләрнең берсе булыр иде. Ризаэддин Фахрутдинов чыннан да ул 20-нчы гасыр өчен, башы өчен уникаль шәхесләрнең берсе, һәм аның менә татар дөньясында ислам динен үстерүдә, Совет хакимияты елларында ислам динен саклап калуда роле һичшиксез бик зур булган. Безнең өчен Ризаэддин Фахрутдин ул үрнәк. Аның иҗатын өйрәнү, аның язмаларын өйрәнү, аның тырышлыгын аңлау, аның хыялларын хәзерге көнгә кадәр җиткереп аңлату, ул безнең бик олы зур бурычыбыз. Әлбәттә, Ризаэддин Фахрутдинның мирасы, фәнни мирасы, әдәби мирасы өйрәнелә. Ләкин минемчә, аның исеме әле күпрәк өйрәнүгә дә лаек һәм балаларга җиткерүгә дә лаек. Без бүген һаман да шушы юнәлештә эшебезне дәвам итәргә тиешбез.